Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Яшелчә җиләк җимеш, хәтта төзелеш калдыклары яршалы сәнәгате зонасында шүплек ачыкланган. Мошенниклыкның яңа төре барлыкка килде, аларның кармакларына ничек эләкмәскә. Статистика мәгълүматлары буенча соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 62 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шоуда узган тәүлектә коронавирусның тагын 16 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 27 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 26882 очрагы билгеле, аларның 23114 терелгән, 5 узган тәүлектә. Мошенниклар алдауның яңа ысулларын табай, аларның корбаннары арасында яшьләрнең саны арта бара. Бу хакта Эчке эшләр идарәсендә узган брифингта сөйләделәр. Полиция хезмәткәрләре сүзләренә караганда, соңгы вакытта интернет һәм телефон аша мошенниклык очраклары ешайган. Быел инде 1000 артык гариза теркәлгән. Они так тебе прессуют, они не дают тебе ни секунды на размышление. Элиса Ганиева да үз акчаларын шаккына каракларга күчермәгәне шалылы вакытында аңлап алып полицияга мөрәҗәгать итән, билгесез зат аңа үзен тикшерүче дип таныштырган һәм кемнеңдер аның счетына керергә омтылу турында хәбәр иткән. Ваши вклады на месте, но для того, чтобы обезопасить их, надо их снять, а потом вложить на другой счет лицевой. Я испугалась, я сниму, а вложу ли я их снова? Еще вопрос. Я ушла, и друзья около машины меня ждали. Я говорю, срочно везите меня в банк. Они говорят, в чем дело? Я говорю, вот такую ситуацию обрисовала. Они говорят, это развод. Яшьләрнең күбесе мондый шалтыратуларга ышанмый, шуңа күрә алдакчылар аларга каршы башка ысулны тапкан. Кырган белән интернетта танышалар һәм кинога яки театрга барырга тәкъдим итәләр. Билетларны сатып алыр өчен ссылка җибәрәләр, тик билет алганнан соң картадан билет бәясе генә түгел, ә бөтен акчалар юкка чыган. Шәһәрдә мондый корбаннардан гаризалар саны 8. Как показывает практика, раскрытие и расследование таких преступлений довольно-таки достаточно сложное. Принимая во внимание, что мошенники, которые получают денежные средства, находятся в другом регионе. Сим-карты, банковские карты также зарегистрированы на других лиц, в связи с чем схема мошеннических действий более усложняется. Мошенникларның хәйлә мәкерләренә эләкмәс өчен полиция хезмәткәрләре кисәтә. Мондый очракларда бик сак булырга һәм үз банкыңа шалтыратырга кирәк. Моннан тыш җинаятьчеләр еш кына ялган номерлардан файдалана һәм телефон экранында банкның чын номеры билгеләнергә мөмкин. Шуңа күрә саннарны яңадан мустакыл рәвештә җыеп шалтыратырга кирәк. Интернет мошенниклыкка килгәндә исә хокук сакчылары беркайчан да билгесез сылтамалар аша кирмәскә киңәш итә. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шауллар Ризов Бөҗрас янындагы промзонада яшелчә һәм җиләк җимешләр ташланган шүплек тапкан территория калдыкларга күмелә һәм зур шүплекне хәтерләтә. Проблеманы хәбәрчебез ачыклады. Ташандык яшелчәләр янында төзелеш калдыклары да ята. Шул ук вакытта бу биредә бердән-бер генә шүпче артавы түгел. Кечкенә генә территориядә уннан артык шүплек бар. Без ярдәм сорап экология министрлыгының Камыбуе территориаль идарәсенә мөрәҗәгать иттек. Рөхсәтсез шүплек факты буенча административ тикшерү эше кузгатылды. Возбуждено административное расследование по статье 8.2 Кодекса административных правонарушений Российской Федерации. Нарушение требований при обращении с отходами производства и потребления. На сегодняшний день в рамках расследования установлено, что земельный участок с данным кадастровым номером является муниципальной собственностью. Экологлар әлеге хокук бозуны бетерү турында күрсәтмә әзерләгән инде. Ул шәһәр башкарма комитетында җибәреләчәк, тикшерү дәвам итә. Лилия Гатина, Русланбек Мухаметов, Ленар Султанов, яңалыклар. 5 яшьтә тәрбиячеләр шәһәрдә мөмкинлекләре чикләнгән затлар арасында һөнәри осталык чемпионатының төбәк этабы дәвам итә. Ярышларда мәктәпкәчә яшьтәге балалар да актив катнаша. Алар биремнәрне үти алалармы? Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Аудиторияда тынлык, яшь конкурсант кыз балалар өчен дәрес үткәрә. Екатерина Кузнецова тәрбияче ролендә аларга төлеке һәм торна турында әкият сөйли. Аңа хикәянең мәгънәсен аңлатырга һәм теманың барысын да аңлавын тикшерергә кирәк. Шуннан соң Обилимпикс эксперты ярышларда катнашучылар белән балалар бакчасында нинди фәннәр кирәклеге турында фикер алыша. Тебе нравится профессия воспитатель? Да. А чем тебе нравится профессия воспитателя? Она нравится мне, потому что они проводят интересные занятия и
Я люблю, когда они играют с детьми. Они вытягивают задание, сказку, прослушивают эту сказку, им дается 25 минут на подготовку. После того каждый индивидуально волонтерам рассказывает эту сказку, он должен показать деятельность воспитателя. Ул арада күрше залда яшь физкультура укытучылары арасында ярышлар узан, яшь катнашучылар иртәнге гимнастика уздырга тиеш. У нас была жеребьевка из 3 предметов: гимнастическая палка, флажок и мячик. Выбрали дети мячик, выпало так, и с этим мячиком должны были показать утреннюю гимнастику. Утренняя гимнастика была проведена всеми детьми с учетом возрастных особенностей. Яшь конкурсантларны бүләксез калдырмадылар, катнашучыларга дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Обилимпик, инвалидлар һәм сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән затлар арасында һөнәри осталык буенча чемпионат Татарстанның төрле шәһәрләрендә урнашкан 33 майданчыкта 75 компетенция буенча уза. Җиңүчеләр республика җыелма командасы составында катнашу хокукына ия булачак. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шәһри шаулы гүзел затларыбызга калфак кию гадәтен кайтара. Шәһәрнең бердән-бер татар газетасы үзенең рәсми сайтында оештырган фото бәйгегә нәтиҗәләр ясады. Конкурста катнашу өчен бара калфактан төшкән фотосурәтне җибәрү мөһим иде. Әлеге шартны үтәп, җиңүгә ирешкән милләттәшләребезне шәһәребезнең 2нче гимназиясендә тәбрикләделәр. Төпе бүләк затлым калфакка кем лаек булды? Бу хакта киләсе материалда. Kızım, eyde matır itip kolpaklı ki gel, eyde oy, men enişikte kay buldu, men enişik matır buldu. Кечкенә шәһәрдәшебез Камилага нибары бер генә яшь. Шуңа да карамастан, ул инде мәртәбәле бәйгенең җиңүчеләре арасында. Калфаклы бәйгегә аны әбисе Алсу Рәхмәтуллина алып килгән. Кичкенәдән үк аларны шушы татар җанлы итеп тәрбияләсәк, безнең татар теле, без татарлар яшәячәкбез. Бәйгегә килүчеләр иң элек милли ярминкә һәм күргәзмә шаһиты булды. Бердә Татмедиа акционерлык җәмгыяте нәшер итүче татар басмаларыннан алып, 2нче гимназия укучылары иҗат иткән бисер эшләнмәләре, шамаиллар, картиналарга кадәр бар иде. Шулай кул эшләрне оста милләттәшләребез дә үз иҗат җимешләрен тәкъдим итте. Мин рәсемнәр ясарга бик нык яратам һәм кешеләргә дә күрсәтергә дип алып килдем. Шәһри шаулы белән берлектә үткәрелгән әлеге чара безнең гимназиябез өчен бик мөһим. Чөнки беренчедән быел туган телләр елы һәм инде менә шушы милли үзебезнең атрибутларыбызны үстерү, үзебезнең милләтне үстерү бик мөһим. Һәм инде 2нче гимназиядә бу эштә бик ныгытып эшли. Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасының төп өлешендә гимназия укучылары ачып җибәрде. Алар калфаклы бәйге кунакларын һәм катнашучыларны театраль күренеш белән таң калдырды. Инде конкурсның үзенә кайтсак, калфаклы бәйгедә барлыгы 42 кеше катнашты. Алар арасында Чаллыдан һәм республикабыздан гына түгел, ут күршеләребез Башкортстан һәм илебез башкаласы Мәскәүдән дә милләттәшләребез бар иде. Бәйрәм сәхнәсендә алар өчен шәһәрнең танылган иҗат коллективлары, эстрада йолдызлары чыгыш ясады. Чара дәвамында әлеге бәйге аша халкыбызның гореф-гадәтләренә, мәдәниятебез һәм телебезгә кызыксыну уяткан өчен Шәһри шаулы газетасы коллективына да милли бәйгеләргә битарафлык күрсәтми, конкурста катнашучыларга да рәхмәт сүзләре яңгырады. Ай буе дәвам иткән бәйгенең җиңүчеләрен исә 7 номинация буенча бүләкләделәр. Иң кечкенә катнашучы, иң татар җанлы, иң талантлы кыз, иң актив катнашучы, иң тәвәккәл, иң мөлаим әнә шулар. Һәм инде әлбәттә төп бүләк затлы калфакта үз иясен тапты. Абсолют җиңүче исеменә иң күп тавыш җыеп, Күкмара районы Чишмәбаш авылыннан Гөлшат Мөхәммәтҗанова лаек булды. Калфаклы бәйгене Шәһри шаулы редакциясенең Instagramнар шелтәреннән күреп белдем һәм катнашып карарга уйладык инде. Мондый бәйгеләр ешрак булсын иде дигән теләктә калабыз. Чөнки безнең татар милләте, татар теле югалмаска тиеш. Мондый чара соңгысы булмас, тик яткан таш астыннан су акмый диләр бит. Милләтебезне һәрвакыт тәрбияләп, татарлыгыбызны ассызыклап торырга кирәк ди. Бәйгене оештыручы Шәһри шаулы газетасының баш мөхәррире Резида Исупова. Безне бик гаҗәпләндерде, калфак киергә теләүчеләр бик күп икән. Безнең иң кечкенә катнашучыбызга 1 яшь, иң өлкән катнашучыбызга 84 яшь. Димәк, буыннар алмашы бара. Безнең буыннар аша традицияларыбыз дәвам итә. Илшат Султанов, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Әмин сезнең исегезгә төшерәм, коронавирусқа каршы вакцинация дәвам итәм. Прививканы ясатып кына без үзебезне һәм якыннарыбызны саклап, чирне туктата алачакбыз. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева, сезгә уңышлы шатналар теләп сау булашам. Сәламәт булыгыз.
Снизился слух? Есть решение. Купите слуховой аппарат в центре слуха «Видекс». Скидки, подарки, рассрочка. Проспект Вахитова, 36А. Запись по телефону 22 00 62.